Гайсәнең үледән терелүе. Шимбә үтеп, икенче көннең таңында бик каты итеп җир тетрәде. Чөнки күктән Раббы фәрештәсе төште дә, кабер авызын томалап торган ташны читкә алып ташлады. Әлеге фәрештәнең кыяфәте яшенгә тиң, киемнәре исә кардай ап-ак иде. Мәгарә янына сакка куелган гаскәриләр, котлары алынып, тораташтай катып калдылар. Хушларына килгәннән соң, алар шәһәргә юнәлделәр һәм күргәннәре турында баш руханиларга сөйләп бирделәр. Баш руханилар шәһәрнең өлкәннәре белән җыелышып киңәшләшкәч, гаскәриләргә күп итеп акча бирделәр һәм аларга: "Төнлә без йоклаган вакытта Гайсәнең шәкертләре килеп, аның гәүдәсен урлап киткәннәр", дип әйтергә куштылар. Әлеге вакыйга турындагы хәбәр идарәчегә барып җитә калса, без аны сезнең гаепсез булуыгызга күндерә алырбыз, диделәр. Гаскәриләр акчаны алып, баш руханилар ничек кушкан булса, шулай эшләделәр. Шул ук көнне иртә таңнан Магдалалы Мәрьям, Якуб белән Йохананың анасы Мәрьям һәм дә Саломи Гайсәнең гәүдәсенә хуш исле майлар сөртергә дип, бакча эчендәге төрбә янына киттеләр. "Мәгарә авызындагы ташны аударырга кем булышыр икән безгә?" диеште алар бер-берсенә. Килеп җитеп карасалар, әлеге гаять зур таш читтә ята. Мәгарә эченә керүгә алар ап-ак киемле фәрештәне күреп алып, куркуга төштеләр. "Курыкмагыз", диде аларга фәрештә. "Сез хачка кадакланган Гайсәне эзлисездер. Биредә юк ул. Алдан ук үзе сезгә әйтеп куйганча, Гайсә үледән терелде. Менә ул яткан урын. Ә сез хәзер тизрәк аның шәкертләренә барып хәбәр итегез. Гайсә үледән терелде. Үзенең шәкертләрен ул Галилеяда көтеп тора", дип әйтегез. Мәгарәдән чыккач, хатыннар, курку каты шатлык хисләре кичергән хәлдә, Гайсәнең үледән терелүе хакында хәбәр итәргә дип, аның шәкертләре янына йөгерделәр.